Хәерле көн. Ноктадан турга кадәрге ераклык һәм параллель турлар арасындагы ераклык темасы буенча практик өлешне башлыйбыз. Беренче мәсьәлә. Туры почмаклы ЦДЕ эчпочмагында ЦЕ гипотенузасы белән ЦД катетының суммасы 31 см-га, аларның айырмасы 3 см-га тигез. С түбәсеннән ДЕ турысына кадәрге ераклыкны табыгыз. Мәсьәләнең шарты буенча ЦДЕ туры почмаклы эчпочмага бирелгән. ЦД һәм ЦЕның суммасы 31 см, ЦЕ һәм ЦДның айырмасы 3 см-га тигез. С түбәсеннән ДЕ турысына кадәрге ераклыкны табарга кирәк. Ноктадан ДЕ турысына кадәрге ераклык С ноктасыннан шушы турыга үткәрелгән перпендикулярның озынлыгына тигез. Димәк, ул ЦД ягы. С түбәсеннән ДЕ турысына кадәрге ераклык ЦД-га тигез. Димәк, безгә ЦД-ны табарга кирәк. Мәсьәләнең шарты буенча, беренчедән, ЦЕ һәм ЦД-ның айырмасы 3 см-га тигез дип бирелгән. Димәк, ЦЕ ЦД-дан 3 см-га зур килеп чыга. Икенчедән, ЦД һәм ЦЕның айырмасы 31-гә тигез. ЦЕ кисемтәсен ЦД кушам 3 аңлатмасы белән алыштырсак, бу тигезлектән ЦЕны таба алабыз. 2 ЦЕ тигез 31 алам 3. Димәк, ЦЕ 28-не 2-гә бүлгәнгә тигез. 14 см. Димәк, С түбәсеннән ДЕ турысына кадәрге ераклык 14 см-га тигез булды. Икенче бирим. АБ турысы ЦД турысына параллель. АДысы почмагы 30 градус, АД 6 см булса, бу турлар арасындагы ераклыкны табыгыз. Мәсьәләнең шарты буенча АБ һәм ЦД параллель турлары бирелгән. АДЦ почмагы 30 градуска тигез, АД кисемтәсе 6 см-га тигез, АБ һәм ЦД параллель турлары арасындагы ераклыкны табарга кирәк. АБ һәм ЦД параллель. Димәк, ике параллель туры арасындагы ераклык АЦ перпендикулярына тигез. Димәк, безгә АЦны табарга кирәк. АЦД эчпочмагы туры почмаклы. С почмагы 90 градуска тигез. Туры почмаклы эчпочмакта Д почмагы 30 градус, АД 6 см-га тигез. Туры почмаклы эчпочмакның үзлеге буенча, ягъни 30 градуслы почмакка каршы ятучы АЦ катеты гипотенузаның яртысына тигез, ягъни АДның яртысына тигез була. АД 6-га тигез, 6-ны 2-гә бүлсәк, 3 см килеп чыга. Димәк, АЦ кисемтәсе 3 см-га тигез. Өченче мәсьәлә. Ноктадан турыга перпендикуляр һәм авышма үткәрелгән. Аларның озынлыкларының суммасы 17 см-га, айырмасы 1 см-га тигез. Ноктадан турыга кадәрге ераклыкны табыгыз. Мәсьәләнең шарты буенча А турысы һәм бу ноктада ятмаган А ноктасы бирелгән. А ноктасыннан бу турыга АБ перпендикуляры һәм АЦ авышмасы үткәрелгән. Шулай ук АЦ һәм АБның суммасы 17 см, АЦ һәм АБның айырмасы 1 см-га тигез икәнлеге билгеле. Ноктадан турыга кадәрге ераклыкны табарга кирәк. Ноктадан, ягъни А ноктасыннан бирелгән А турысына кадәрге ераклык АБ перпендикулярның озынлыгына тигез. Димәк, АБны табарга кирәк. Беренчедән, АЦ һәм АБның айырмасы 1-гә тигез. Димәк, АЦ АБдан 1 см-га зуррак дигән сүз.
Икенчедән, АС һәм АБның суммасы 17 см. АС үз чиратында АБ кушан 1-гә тигез булды. Бу тигезлектә АСны АБ кушан 1 белән алыштырсак, АБ кушан 1 кушам АБ тигез 17 килеп чыга. Әлеге тигезләмәне шишсәк, 2 АБ тигез 17 алам 1 АБ 16 бүләм 2-гә тигез. Димәк, АБ 8 см килеп чыга. Димәк, А ноктасыннан А турысына кадәрге ераклык 8 см-га тигез. Ноктадан турга кадәрге ераклык һәм параллель турлар арасындагы ераклык темасы буенча практик өлешебез тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.